7-8-10% hikayeler olar elitар hikayeler bularak yazılar. Kaydır 90% hikayeler olar masışık hikaye bularak yazılar. Lakin indi hikaye edebiyatka özgeriş yolun ko'rsatuvchi, prozaga da dramaturgiyaga da özgeriş yolun ko'rsatuvchi janrga aylana. Hem mana şu vaqtda totar edebiyatga hiç kütülmegende gayet qiziq bir situatsiyaga kelib kira. Hikaye işinde totar edebiyatda yana bir janr hosil etdi. Ул да булса Нәсир. Нәсир ул Rus edebiyatındağı stихотворение в прозе da түгел. Ул Европа edebiyatındağı novella da түгел. Ул яңа bir жанр. Hem әлеге жанр татар edebiyatına менә шушы кичерешләр үсешен, кичерешләр сюжетын үзәккә куярга мөмкинлек бирә. Hem ул prozаны камилләштерүче bir жанрга әйләнә. Чөнки Нәсирдә сүзләр кулланылышы, прозаның көйле, музыкаль булуы, үзенең интонациясы, аның символлар куллану мөмкинлеге, кабатлаулар аша эмоциональ бер тәэсир итү мөмкинлеге пәйда була. Hem ничек менә шигырь эмоциональ сюжет тудыра, кешегә тәэсир итү сюжеты тудыра, Нәсирдә менә шундый сюжет тудыра башлый 20-нче йөз башында. Дөрес, 30-нчы елларда Нәсир менә ул үзенчәлекне югалта яза. 30-нчы елларда, 30-нчы, 40-нчы елларда безнең дөрес Нәсир жанрында, мәсәлән, сез Мәхмүд Максудны беләсез, Гадел Кутуйны беләсез. Gayet матур нәсерләр языла бит дип әйтергә мөмкин. Ләкин бу нәсерләрдә менә бу хис кичереш сюжеты түгел, бәлки тормыштан алган тәэсир күчеше үзәккә куела. Сюжетны хис кичереш күчеше түгел, тормыштан алган тәэсир күчеше хасил итә. Ул 30-нчы елларның яңа тормыш төзү идеясы белән бәйле була. Ләкин аннары соңрак инде 60-нчы елларда башлана бу процесс. Нәсир яңадан үзенең менә шул рамкасына дип әйтик инде әйләнеп кайта. Һәм менә Европа әдәбиятында, Рус әдәбиятында дип әйтик инде. Әлбәттә хикәяне үзгәрткән тагын бер сыйфат ул модернизм һәм постмодернизм белән бәйле. Ул текстта хаос сүрәте. Сезнең инде шундый цитаталарда ишеткәнегез бардыр. Хикәя хаоска таба хәрәкәт итә дигән билгеле бар. Хаос сүрәте менә татар әдәбиятында да ул шулай булып чыга. Һәм хаос сүрәте татар әдәбиятында менә ул 1914-15 елларда шулай ук хикәянең үзгәреше кысаларында башланып китә. Менә ул барлык бераз гына читкә алып китәм микән инде сезне? Кызык микән белмим. Һәрхәлдә минемчә мәсәлән гаҗәеп үзебезнең әдәбиятыбызның кызык бер сыйфаты кебек тоела инде ул. 20-нчы йөз башында дини дөнья сүрәтенә, дөньяви дөнья сүрәтенә үзгәреш башлана дип әйтәбез бит инде, шулай бит. Һәм менә бу сүрәтне үзгәртүчеләр, алар бөтенесе дә мәдрәсәләрдә укыган, Коръәнне яттан белүче, әтиләре мулла булган, ягъни ислам динен бик яхшы белгән мөселманнар. Һәм алар менә шушы сүрәтнең үзгәрешен тоялар. Ул үзгәрешне үзләренең эшләрендә, үзләренең тормышларында, үзләренең иҗатларында алга куялар. Ләкин бу аларның иҗатына һәм аларның тормышына хаос алып килә. Ничек алып килә ул? Һәм ул ничек әдәбиятта күренә? Менә ул әдәбиятта фәлсәфи трактатлар жанрында күренә. Бигрәк тә менә Аң журналында кызыксынсагыз, бу турда иң беренче мин керттем аларны әйләнешкә бу хикәяне. Менә берничәсен генә телгә алып китәргә мөмкиндер.
Мәсәлән, Гали Рәхимнең Миләүшәләр арасында. Ул инде кешенең хаос халәтендә калуын, ягъни тормышта үзенең урынын эзләвен, моңа кадәр ничек иттереп Аллага ышанган кешенең ничек итеп тормышта шушы Алла идеалын милләткә хезмәт итү идеалына алмаштыру халәтендә булуын, ләкин шушы халәтнең хаос халәтендә булуын сурәтле бу әсәр. Аннан соң да берничә әсәр языла. Мәсәлән, Газиз Гобайдуллинның Югалган Аллалы Ильяс турындагы әсәре, бәлки инде вузда да сез аны укыгансыздыр. Ул инде турыдан-тур әлеге әсәрдә Ильяс турыдан-тур әйтә: "Кая син, минем яраткан мәгъбүдем, мин күпме китаплар укыдым, мин еллар буе сиңа ышандым, табындым, сиңа барам дип уйладым. Менә син бүген юк минем янда, мин юлсыз, мин кая барырга белмим, һәм минем юлдашым юк" дигән фикерләр белән әйтә. Аның артыннан язган Хәнәфи Кайбышев "Кайдан кайда" трактатында 3 вариант күрсәтә. Тимер варианты ул Алласыз тимернең кеше өчен Алла, кеше өчен ышану, таяну ноктасы ул көч. Көч. Бүген дә бармы бу фәлсәфә? Бар, шулай бит. Көч белән кешене үтереп була, кешене байлыгын тартып алып була. Көч минем Аллам, шуның белән мин тормышта үз урынымны табам дигән фәлсәфә. Һәм ахыр чиктә ул инде ул фәлсәфәнең дөрес түгеллеген аңлый. Батыр ул тормышта яхшылык эшләп, китаплар укып, менә шушы юл белән баруны дөрес дип таба Алла урынын шушыны күрсәтә. Һәм өченче герой хикәяләүче булып чыга инде ул. Ул инде тормышта көчтә, батырлыкта, яхшылыкта, бер нәрсәдә ышаныч ноктасы була алмый. Кеше бары тик ялгыз булганда, башкалар белән аралашмыйча, башкаларга да зыян китермичә, ялгызлыкта яшәп үлемгә барганда гына бәхетле була ала дигән фәлсәфә, үлемдә генә тормыш мәгънәсе дигән фәлсәфә булып чыга. Менә шундый трактатлар, алар шактый күп язылалар, алар билгеле бар. Менә шушы трактатларда без татар әдәбиятының хикәя жанрында ничек итеп менә шушы дини дөнья сурәтенең дөньяви дөнья сурәтенә алышынуын күрәбез. Ягъни менә шушы алмашыну башлана, кеше үзен юлсыз калган итеп тоя башлый. Кемнәрдер әлеге бигрәк тә ул шигърияттә күренә, Алла урынына милләт сүзен куллана башлыйлар. Кемнәрдер Ницшеның көчле кеше фәлсәфәсе менән әле генә күреп үттек без аны. Кемнәрдер Шопенгауэр фәлсәфәсен, бары тик үлемдә һәм ялгызлыкта гына дигән. Менә ул фәлсәфәләр безнең әдәбиятыбызда сөйләшә башлыйлар, сөйләшү кичерәләр. Һәм менә шушы юл ул әлеге фәлсәфи трактатлар юлы, шулай ук әдәбиятны үзгәртүче, әдәбиятны алмаштыручы бер юлга әйләнә. Хаосны сүрәтләү. Хаосны сүрәтләү шушы 14-15 еллардан соң безнең әдәбиятыбызда бер кайчан да тукталмый. Хәтта совет чорында инде романтизм, модернизм кебек агымнар, идеалистик агымнар белән бәйле, идеализм фәлсәфәсе белән бәйле, алар буржуаз күренешләр дип килеп кагылган очракта да безнең әдәбиятыбызда ул бөтенләй юкка чыкмый. Инде мөмкинлек булуга, мөмкинлек табылуга, менә ниндидер бер әдәбиятта цензура кимүгә дип әйтик инде, яңадан калкып чыга башлый, һәм әлеге фәлсәфә ул бүгенге көндә безнең хикәя жанрының иң үзәгендә ята торган фәлсәфәләрнең берсе. Ул хаосны сүрәтләү, тормышны хаос халәтендә сүрәтләү, бигрәк тә модернизмда, я булмаса хаос белән сөйләшү, аның төрле вариантларын ачу, ул инде постмодернизм дөрес, ул безнең әдәбиятыбызда күп түгел. Хәзер инде минем бераз гына менә бүгенге татар хикәясе турында да сөйләшәсем килә. Менә бүгенге татар хикәясе, анда нинди кызыклы күренешләр бар һәм татар хикәясенең мәсәлән нинди күренешләре миңа кызык һәм мин аны
Татар әдәбиятында гына түгел, гомумән дөнья әдәбиятында өчен кызыклы дип саныйм. Һәм кадәр ничек иттереп Аллага ышанган кешенең ничек итеп тормышта шушы Алла идеалын милләткә хезмәт итү идеалына алмаштыру халәтендә булуын, ләкин шушы халәтнең хаос халәтендә булуын сурәтле бу әсәр. Аннан соң да берничә әсәр языла. Мәсәлән, Газиз Гобайдуллинның Югалган Аллалы Ильяс турындагы әсәре, бәлки инде вузда да сез аны укыгансыздар. Ул инде турдан-тур әлеге әсәрдә Ильяс турдан-тур әйтә: "Кая син, минем яраткан мәгъбудым, мин күпме китаплар укыдым, мин еллар буе сиңа ышандым, табындым, сиңа барам дип уйладым. Менә син бүген юк минем янда, мин юлсыз, мин кая барырга белмим, һәм минем юлдашым юк" дигән фикерләр белән әйтә. Аның артыннан язган Хәнәфи Кайбышев "Кайдан кайда" трактатында 3 вариант күрсәтә. Тимер варианты ул Алласыз тимернең кеше өчен Алла, кеше өчен ышану, таяну ноктасы ул көч. Көч. Бүген дә бармы бу фәлсәфә? Бар, шулай бит. Көч белән кешене үтереп була, кешене байлыгын тартып алып була. Көч минем Аллам, шуның белән мин тормышта үз урынымны табам дигән фәлсәфә. Һәм ахыр чиктә ул инде ул фәлсәфәнең дөрес түгеллеген аңлый. Батыр ул тормышта яхшылык эшләп, китаплар укып, менә шушы юл белән баруны дөрес дип таба Алла урынын шушыны күрсәтә. Һәм өченче герой хикәяләүче булып чыга инде ул. Ул инде тормышта көчтә, батырлыкта, яхшылыкта, бер нәрсәдә ышаныч ноктасы була алмый. Кеше бары тик ялгыз булганда, башкалар белән аралашмыйча, башкаларга да зыян китермичә, ялгызлыкта яшәп үлемгә барганда гына бәхетле була ала дигән фәлсәфә. Үлемдә генә тормыш мәгънәсе дигән фәлсәфә булып чыга. Менә шундый трактатлар, алар шактый күп язылалар, алар билгеле бар. Менә шушы трактатларда без татар әдәбиятының хикәя жанрында ничек итеп менә шушы дини дөнья сурәтенең дөньяви дөнья сурәтенә алышынуын күрәбез. Ягъни менә шушы алмашыну башлана, кеше үзен юлсыз калган итеп тоя башлый. Кемнәрдер әлеге бигрәк тә ул шигърияттә күренә, Алла урынына милләт сүзен куллана башлыйлар. Кемнәрдер Ницшеның көчле кеше фәлсәфәсе менән әле генә күреп үттек без аны. Кемнәрдер Шопенгауэр фәлсәфәсен бары тик үлемдә һәм ялгызлыкта гына дигән. Менә ул фәлсәфәләр безнең әдәбиятыбызда сөйләшә башлыйлар, сөйләшү кичерәләр. Һәм менә шушы юл ул әлеге фәлсәфи трактатлар юлы, шулай ук әдәбиятны үзгәртүче, әдәбиятны алмаштыручы бер юлга әйләнә. Хаосны сүрәтләү. Хаосны сүрәтләү шушы 14-15 еллардан соң безнең әдәбиятыбызда бер кайчан да тукталмый. Хәтта совет чорында инде романтизм, модернизм кебек агымнар, идеалистик агымнар белән бәйле, идеализм фәлсәфәсе белән бәйле. Алар буржуаз күренешләр дип килеп кагылган очракта да безнең әдәбиятыбызда ул бөтенләй юкка чыкмый. Инде мөмкинлек булуга, мөмкинлек табылуга, менә ниндидер бер әдәбиятта цензура кимүгә дип әйтик инде, яңадан калкып чыга башлый. Һәм әлеге фәлсәфә ул бүгенге көндә безнең хикәя жанрының иң үзәгендә ята торган фәлсәфәләрнең берсе. Ул хаосны сүрәтләү, тормышны хаос халәтендә сүрәтләү, бигрәк тә модернизмда. Я булмаса хаос белән сөйләшү, аның төрле вариантларын ачу, ул инде постмодернизм дөрес, ул безнең әдәбиятыбызда күп түгел. Хәзер инде минем бераз гына менә бүгенге татар хикәясе турында да сөйләшәсем килә. Менә бүгенге татар хикәясе, анда нинди кызыклы күренешләр бар һәм татар хикәясенең мәсәлән нинди күренешләре миңа кызык һәм мин аны татар әдәбиятында гына түгел, гомумән дөнья әдәбиятында
өчен кызыклы дип саныйм. Һәм моның өчен мин менә бер авторга мөрәҗәгать итәсем килә. Ул билгеле автор түгел. Теге хикәяче булса да, ни өчен мин аны сайладым? Сезнең бит әле бу беренче генә дәресегез, теге ниндидер бер аерым кешеләр турында, татар әдәбиятындагы билгеле шәхесләр турында әйтмичә, менә мисал белән генә эшләү. Ул да булса Рәмзия Габделхакова. Бүгенге татар әдәбиятында хикәя, ниндирәк эзләнүләр юлында дигән сорауга менә берничә мисал китерәсем килә Рәмзия Габделхакованың. Менә бүгенге татар хикәясендә минем өчен иң кызыклы күренеш, иң кызыклы момент ул бер хикәя эчендә, ягъни хикәядәге бер геройны, төп геройны, бер ситуацияны саклаган хәлдә, менә бер хикәя эчендә чынбарлык һәм ирреальлекне тоташтыру, я булмаса берничә сюжет булырлык линияны тоташтыру. Ягъни бу инде татар хикәясенең бик зур үсеш кичерүе турында сөйләүче фактор. Без аны башка авторларда да күрәбез. Ләкин менә бу сыйфат шул кадәр менә безнең татар әдәбиятында көчле күренә. Мин ул дәрәҗәдә көчле итеп бу сыйфатны, мәсәлән, башка, әлбәттә, менә шунысын да әйтергә кирәктер башта ук. Менә бүгенге әдәбият турында сөйләгәндә, шунда ук шунысын әйтергә кирәк. Менә бүгенге татар әдәбиятын без чагыштыра алабыз бүгенге элек СССРда яшәгән халыклар әдәбияты белән. Менә аларның нигездә үсеш барышы бер. Ул хикәя жанрында гына түгел, поэзияда да, бигрәк тә романда бик көчле күренә. Мәсәлән, бүгенге үзбәк, бүгенге хәтта рус әдәбияты якынрак бу яктан, бүгенге Азәрбайҗан, бүгенге авар, бүгенге чечен һәм башка әдәбиятлар, бүгенге чуаш, бүгенге марый әдәбиятлары, алар татар әдәбиятына охшаш юл белән баралар. Ләкин һәр әдәбият бу юлны үзенчә үтә, кайсыдыр арттарак, кайсыдыр сыйфатларныграк күренеп тора. Менә бу күренеш ул безнең әдәбиятларда иң беренче күзгә ташлана 60-80 еллар авангардында. Анда да менә шушы күренешләр, дөрес, рус әдәбиятында ул үзенчәлеклерәк, ләкин менә шушы халыкларның әдәбияты охшаш бер юл белән китә. Менә булай караганда, безнең әдәбиятыбыз ул бит инде төрки әдәбият. Мәсәлән, без бүген модернизм, постмодернизм дибез икән безнең әдәбиятыбызда. Ул якын булырга тиеш кебек төрек әдәбияты белән. Һич юк. Төрек әдәбияты бүгенге көндә ул безнең әдәбиятларга түгел, мәсәлән, татар, Азәрбайҗан, үзбәк әдәбиятына түгел, бәлки Европа әдәбиятына якын. Чөнки ул бездәге кебек СССР соцреализм кысасында үсмәгән. Ул без 80 ел буе менә барган бер юл белән барган вакытта, ул бөтенләй башка иркен юл белән барган. Хәтта менә мин үзем шундый термин тәкъдим итәм. Мәсәлән, төрек әдәбияты, ул инде ул мин тәкъдим иткән термин түгел, бу твердый модернизм, твердый постмодернизм дигән, аны инглиз галиме тәкъдим иткән. Менә алар шул юл белән баралар. Без бөтенебез наш элеккеге СССР территориясында яшәгән халыклар. Без бөтенләй башка үз юлыбыз белән барабыз, һәм бу шәркыйлек белән генә бәйле түгел. Бу төрки әдәбият булу белән генә бәйле түгел. Ягъни безнең әдәбиятыбызга барыбер менә бу 80 ел буе уртак ситуацияда, шартта яшәү бик нык тәэсир иткән булып чыга. Инде әйләнеп кайтыйк хәзерге әдәбиятка, ягъни безнең хәзерге әдәбият ул нәтиҗә әдәбиятлар белән якын дигән фикер. Һәм алар белән чагыштырган вакытта безнең әдәбиятыбызда менә алардан алгарак киткән ниндирәк күренешләр бар. Әлбәттә, бу күренешләр алар менә мин мисалга китергән Рәмзия Габделхакова белән генә бәйле түгел. Алар башка язучылар иҗатында да бар, башка авторлар иҗатында да бар. Мәсәлән, иң беренче алыйк сюжетлы хикәя.
сюжетлы хикәя. Мәсәлән, бәлки укыганыгыз да бардыр, Сират күпере. Укыганыгыз бармы? Рамил исемле малай Әфган сугышына эләгә, һәм көннәрдән бер көнне аларны кулга алалар һәм аларны үлемгә алып баралар. Күпергә алып киләләр һәм Алла исеме белән Алла исемен әйтсәләр исән калалар. 7 кеше, Алла исемен әйтмәсәләр юк. Рамил шул вакытта искә төшерә үзенең әбисенең намаз укуыннан көлгәнлеген һәм күңеленнән аңа ялвара, һәм кинәт кенә алда үзенең әбисен күрә. Әбисе атлап бара һәм аңа әйтә: "Әйдә улым, минем арттан кабатла ла илаһа илlallah." Һәм ул кабатлый, аның артыннан аның иптәшләре кабатлыйлар һәм алар исән калалар. Хикәя шулай тәмамлана. Менә 6 ел Әфган пленыннан кайтканнан соң, тоткынлыктан кайтканнан соң, ул шул үзе Сират күперен кичкән көнне әбисенең үлгәнлеген, дөньядан кичкәнлеген белә. Менә бер яктан караганда хикәядә бик күренеп торган реалистик сюжет бар, шулай бит. Ул инде Рамилнең тормышы һәм бер герой, бер ситуация. Шулаймы? Бер герой, бер ситуация. Ләкин шушы бер герой, бер ситуация янына кинәт кенә чынбарлыкта булмаган тагын бер тарих килеп кушылды. Һәм бу тарих безне шандырды. Без моңа бәлки ул мөмкин булмас дип шикләнеп тә караганбыздыр, ләкин ул барыбер безне шандырды. Язучы кинәт кенә менә шушы 2 катламны тоташтырды да шартлы бер хикәя ясады. Бер ситуация һәм бер герой эчендә. Һәм монда бер генә артык нәрсә дә юк. Бернинди артык өлеш тә юк. Ләкин иң кызыгы менә шушы алым, әгәр сез бәлки аннары укып карарсыз, бигрәк тә аннан соң язылган хикәяләрендә кызыклы. Мәсәлән, минем өчен иң кызыклы аның хикәяләре Китүчеләр һәм Даладан килүче. 2 хикәя. Хәтерләмисезме? Мәсәлән, Китүчеләр ул шулай зур булмаган хикәя. Касим исемле ир дәһшәтле шәһәрдә тора, Грозный шәһәре дип аңларга кирәк инде. Һәм малае хатыны белән көннәрдән бер көнне гаиләдә тавыш чыга да, ул хатынны итеп җибәрә, хатын егыла, хушсыз кала һәм Касим хатынны үтердем дип шәһәрне ташлап чыгып китә. Баласын, хатынын калдырып инде. Үтердем дип уйлый. Һәм шулай ил буйлап гизеп йөргәндә, бомж кебек инде, ул бер шагыйрь белән очраша һәм шагыйрь аңа үзенең тарихын сөйли. Үзенең тарихын сөйли һәм үзенең шулай ук мәхәббәтен, хатынының хыянәтен кичермичә, аларны ташлап чыгып киткәнлеген сөйли. Ләкин аңа әйтә: "Син кайт, малайыңны эзләп тап һәм гафу үтен" ди. Һәм чыннан да ул менә шушы фикергә килә, әлеге шәһәргә кайта. Ләкин ул кайтуга шәһәрдә сугыш үткән. Сугыш үткән һәм шушында ул фотография күрә, үзенең хатыны үлмәгәнлекне. Һәм ул ил гизеп йөргәндә исән икән булган. Ләкин ул кайтуга инде хатын да, малай да юк, алар инде киткәннәр. Хикәя Китүчеләр дип атала. Ул бик кызык язылган, анда кабатлаулар, җилләр, китү сүзләренең кабатланулары, символлар бар. Һәм менә сүзләр шулай итеп тезелгәннәр, хикәядә менә шушы катламнар белән бергә әле тагын эмоциональ катлам бар. Һәм эмоциональ катлам бик нык тәэсир итә. Ул кешене эләктереп ала да үзенә җибәрми. Хикәянең башыннан ахырына хәтле үзеннән җибәрми. Шул вакытта без эчтәлек катламында да үзеннән үзе 3 катламга аерылганны күрәбез. Монда Касим тарихы да бар, монда шагыйрь тарихы да бар, шулай бит. Һәм монда алар барсы да югалту тарихлары. Һәм монда сугыш тарихы да бар. Айрым кеше югалтуын гафу итеп төзәтә ала, шулай бит. Югалткан җиргә әйләнеп кайта ала, ләкин сугыштан берәү дә кала алмый. Кала алмый дигән фәлсәфә салынган һәм сугыш иң зур афәт буларак күрсәтелә монда. Менә шул рәвешле кичкенә генә хикәя, бер яктан караганда аның эчтәлек катламы, бер герой Касим һәм аның ситуациясе. Күрәсезме, менә шушы синтез дип әйтик инде, тоташтыру, кушу, ул инде әлеге хикәяне гаҗәп бер текстка әйләндергән һәм әлеге текстны укыганда әлеге эмоциональ сюжет
сүзләр кабатлануы, табигать бирелеше, алар аерым бер кешегә тагын ниндидер бер үз эчтәлеген табарга юл күрсәтәләр. Ягъни бу очракта без сюжет перспективасы дигән сүз куллана алабыз. Менә бу сюжет перспективасы һәм мотив перспективасы ул бүгенге татар хикәясенең шулай иң зур уңышларыннан берсе санала миңа. Чөнки ул менә бездә нәсер жанры туу белән бәйледер кебек тоела миңа. Чөнки нәсер прозага поэзия алымнарын алып килде. Ул поэтик алымнарны эчтәлекне тирәнәйтү, гомумиләштерү, зур фәлсәфә чыгару өчен файдалану мөмкинлеген күрсәтте. Һәм инде нәсер жанры булмаганда да татар язучылары, элитар хикәя язучылар, алар шушы мөмкинлекне куллана башладылар. Һәм хикәяне үзгәртә башладылар. Менә бу бер юл. Шуннан соң шул ук авторның тагын бер жанрына тукталасым килә минем. Ул парча. Парча жанры. Парча жанры нәсер кебек үк ул бездә инде 20нче кыйтга һәм парча дигән ике жанрны без инде аерып күрсәтәбез. Кыйткасы поэзияда да бар, прозада да бар, ләкин ул нигездә өзелеп калган, аерым бер теге язылып бетмәгән, кисәк, өлеш дигән күренешкә күбрәк туры килә. Парча ул сюжетсыз ниндидер бер тормыш күренешен фәлсәфә белән, күзәтү белән гомумиләштереп куйган текст булып чыга, прозаик текст булып чыга. Менә парчалардан минем шулай Рәмзия Габделхакованың бер текстын телгә аласым килә. Бәлки исемен дөрес үк әйтмимдер. Кыз бала әрімжия дип, яки кыз бала әрімжия. Шундыйрак исемле соңгы китабына сез аны укый аласыз. Парча һәм парча бик гади. Әлеге парчада хикәяләүче хатын-кыз авылга кайтып бара һәм шунда болын аша юлы үтә һәм шунда әрем җыйган кызны күрә. Әремнәр бик каты, ул аны бик авырлык белән генә йолкып ала, кечкенә кыз һәм әлеге хикәяләүче аның янына килә һәм кызга әйтә, әремнәр җыясыңмы, һәм кыз аңа әйтә, әйдә мин сиңа булышын ди. Һәм кыз шуннан бәләкәй кызчык сорап куя, сезнең дә әниегез авырыймы әллә ди. Шундый сорау. Һәм хикәяләүче әйтә, әйе, озак авырды ди. Һәм кызга әрем җыярга булыша. Ягъни монда ситуация бар, кыз ситуациясы, димәк, кызның ситуациясы, аның әнисе авырый. Ул шушы әнисен терелтергә дип әрем җыя. Чәчәк җыймый, әрем җыя булып чыга бит инде, шундай ассоциациялар уята. Бер уйлаганда бернинди сюжет юк. Бары тик күренеш кенә бар, сюжетсыз хикәя. Ләкин шушы күренеш аша зур гомумиләштерү ясала. Нинди гомумиләштерү ясала? Мин аны сезгә күрсәтмәдем, әйтмәдем. Хикәянең үзендә аңа ачкыч бар. Ничек дип уйлыйсыз? Нинди гомумиләштерүгә алып килә менә шу парча? Монда бит сюжет юк. Менә бер күренеш кенә бар. Нәни кыз әрем җыя. Һәм аның янына килеп, ул кеше әрем җыя башлый. Монда перспектива берничә. Сез теләсә кайсы перспектива белән китә аласыз. Ягъни монда инде тормышның авырлыгын аңлаган. Кешенең кайгысын башкаларның аңа ярдәме җиңеләйтә ала, шулай бит. Әйе. Тагын нәрсәдер бардыр әле бәлки. Әйе. Тормыш кечкенәдән үк кешегә авыр сынаулар бирә, шулай бит. Һәм аны җиңәргә тырышырга кирәк. Ул өмет, менә шу әрем җыю, ул бит инде шуны җиңү өмете булып чыга. Монда тагын перспективалар бардыр.
Сез аларны таба аласыз эзләгән вакытта. Ягъни менә безнең хикәя әлеге дә баягы перспективалар ярдәмендә һәр кеше өчен үзенең текстын уку мөмкинлеге бирә. Менә бу инде заман әдәбиятының сыйфаты. Әгәр без шушындый текст эшли алабыз икән, ләкин моның өчен сүзләр белән бик дөрес эшләргә кирәк. Әгәр сүзләр дөрес сайланса, әгәр текстның интонациясе дөрес сайланса, музыкасы дөрес сайланса гына, менә бу перспективаларны урнаштырырга мөмкин. Әгәр ачыктан-ачык әйтеп бирелә икән, димәк, ул перспектива булудан туктый, ул инде үгет-насихәткә әйләнә дигән сүз. Вакыт бетәмәле. Yok, story страху дигән кайт. Менә шулай итеп, инде әйдәгез гомумиләштереп карыйк. Әлбәттә, хикәя жанры турында сөйләгәндә, менә хикәяләрне иң беренче чиратта менә иң авыр проза жанрлары арасында иң авыр язу өчен иң авыр булган жанр икәнлеген күрсәтергә кирәк. Хикәяне беренче карашка язучы язган да тәкъдим иткән кебек тоелса да, хикәя ул миңа менә ювелир зәрканчы эшли бит әле. Бик кыйммәтле ташлардан, бик зур сәнгать әсәре. Менә шушындый сәнгать әсәре кебек хикәя кат-кат уйлануны, эзләнүне, һәр сүзне дөрес итеп табуны һәм текстның ичке музыкасын булдыруны сорый. Чөнки татар әдәбияты менә озак вакытлар буена, шушы бер гасыр буена хикәяне менә шушы юлга киләде. Ул хикәяне поэзия алымнары белән баетты. Ул хикәяне моңлы, музыкаль, үзенең ичке көйе булган һәм шушы ичке көй хәрәкәттә булган бер жанрга әйләндерде. Ул хикәяне айрым бер перспективалар күрерлек жанрга әйләндерде. Әгәр без менә шушыларны исәпкә алмыйбыз икән, димәк без заманча хикәя яза алмыйбыз. Без бары тик менә шушы заман ирешкән уңышлардан тагын да югарырак менгән чиракта гына укучы өчен кызыклы хикәя бирә алабыз. Менә бүгенге хикәя белән чагыштырганда, үз заманында бит инде иң зур хикәячеләр, мәсәлән, шул Фатих Хөсни, иң зур хикәячеләрдән санала. Шуннан да бүген аның хикәясен укып зур ләззәт, эстетик ләззәт алырга мөмкин. Ләкин бүгенге хикәя авторларын укыганнан соң, аның хикәясе безгә артык гади тоела. Чөнки бүгенге татар хикәясе инде билгеле бер үсеш кичерде, ул яңа бер баскычка менде. Сез дә менә шушы баскычны исәпкә алып эшләргә тиеш буласыз, бу жанр белән эшлисез икән.